Әссәламу алейкум, кадерле тамашачылар. Сезнең игътибарга Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва саллям шөһрәтле тормышыннан кайбер вакыйгаларны тәкъдим итәбез. Аның турында риваятләрдән үзекләр һәм күркәм сүзләреннән кайберләрен сөйләп китербез. Пәйгамбәребезнең бердән-бер улы Ибраһимга 18 ай тулгач бала авырып киткән һәм бик тиз арада үлгән. Аллаһның илчесе моңа бик кайгырган, бик елаган. Варисы итеп калдырырга тиешле булган сөекле улының вакытсыз үлүенә ул бик хәсрәтләнгән һәм күз яшьләрендә яшерә алмаган. Сахабалар: "И Аллаһның нәбие, син дә елыйсыңмы?" дип сораганнар. Ул: "Әйе, чөнки күз яшьләре Аллаһы Тәгалә тарафыннан кеше йөрәгенә салынган игелекнең һәм мәрхәмәтнең чагылышы. Кеше күңеле хәсрәтләнгәндә күздән яшь ага" дигән. Аллаһның илчесе бердән-бер улын Ибраһимны үз кулы белән җиргә иңдергән. Шул вакытта ул бер урынның ачык булуын күреп калган һәм аны капларга кушкан. Сахабалар: "И Аллаһның Рәсүле, үлгән кешегә моннан берәр төрле файда буламы?" дип сораганга ул: "Үлгән кешегә моннан бернинди файда да, зыян да юк. Ләкин каплап куйгач, матуррак булачак." Аллаһның илчесенә зиратта эшләнеп бетмәгән өлеш булуы ошамаган һәм ул аны төзәтергә кирәклеген искәрткән. Ул бийек һәм дахи Аллаһ берәрегез эшен намуслы итеп һәм тырышып эшләгәннән канәгать кала дигән. Тормышының иң кыен вакытында шушы сүзләрне әйтеп, Аллаһның Рәсүле һәр эшне зур тырышлык белән, һәр алынган эшне камил итеп башкаруның ничаклы әһәмиятле икәнен безгә дә җиткерергә тырышкан. Гасырлар аша безгә килеп җиткән мондый сүздә һәм гамәлдә безнең өчен бик күркәм мисал тупланган. Һәр мөселман кешесе үз өстенә алынган эшне инәсеннән җибенә хәтле бик яхшы итеп башкарырга тиеш. Аллаһ камиллек иясе, ул барлыкка китерүче. Ул яраткан барлык нәрсә камил һәм аның эшләре дә камил. Безне каймалап алган табигать, күк, җир, диңгезләр, тире җаннар, булар барысы да аның тиңсез иҗат җимешләре. Аллаһның илчесе: "Аллаһ гүзәл һәм гүзәллекне сөя" дигән. Бер вакыт Гомәр хәзрәтнең улы Габдулла бер әңгәмәдә булай дигән: "Әгәр берәрсе атлаганда кием чабуын идәннән өстерәп йөрсә, Аллаһ моны тәкәбберлек дип санар һәм моңа риза булмас" дигән. Әңгәмәдә моны ишеткән Әбу Райхана фикергә каршы килеп: "Мин өстендәге бар киемнең матур булуын яратам. Аяк киеменнән алып өске киемгә хәтле. Минем Аллаһның илчесенең Алла гүзәл һәм гүзәллекне сөя. Тәкәбберлек хакыйкатьне инкар итү һәм кабул итмәү дип әйткәнен ишеткән идем" дигән. Мөселман кешесенең гүзәллеккә, эшендә камиллеккә омтылуы Пәйгамбәребез сөннәтенә туры килә әлбәттә. Аллаһ Тәгалә безгә мәрхәмәтлек кылырга, гадел булырга, якыннарыбызны кайгыртырга кушкан һәм уятсызлыкны, явызлык кылуны һәм кабахәтлекне тыйган. Шулай ук Пәйгамбәребез дә Аллаһ безгә бар эшләрне бик яхшы итеп эшләргә куша дип әйткән. Әгәр Коръәнне ачып карасак, Аллаһның игелек кылырга, бар эшне яхшылап башкарырга кушуын күрербез. Аллаһ мәрхәмәтлелек кылучылар белән булыр. Ул бар вәгъдәләрне ахыргача үтәгәннәрне сөя. Аллаһы Тәгалә мәрхәмәтлелек кылучы һәм игелек кылырга өндәүчеләр белән бергә булыр. Үз өстебезгә алган һәр эш бездән җаваплы булуны таләп итә. Сәүдә булсынмы ул, дәүләт хезмәтеме, мәгърифәт өлкәсеме, бәлки сәнәгатьме? Һәр кеше үз өстенә алган йөкләмәне башыннан ахырына хәтле тиешенчә башкарырга тиеш.
Bir яктан бу безнең дини бурычыбыз. Раббыбыз алдында булган вазифабыз. Икенче яктан җәмгыять алдында безнең бурыч булып тора. Кешенең бу дөньядагы намусы, дәрәҗәсе, бийеклеге һәм ахирәттәге дәрәҗәсе һәм намусы бары тик аның үзенең бурычларын яхшы үтәвенә генә бәйле. Беренче урында Аллаһы Тәгалә алдындагы гыйбадәт вазифасы тора. Мисалга, архитектура, төзелеш сәнгате өлкәсендә танылган бер кешене мисал итеп алсак, аның мәдәни мирасы итеп саналган архитектура һәйкәлләре барысы да останың үзенә булган аягусыз таләпчәнлеге һәм фидакар хезмәте аркасында сакланып калган. Нәтиҗә буларак, безнең көнгә хәтле килеп җиткән төзелеш сәнгатенең биек үрнәкләре балкып тора. Шулай ук борынгы мөселман бабаларыбыз көнбатыш ренессанс элгәрләре дип саналалар. Алар зур хезмәт куеп элеккеге цивилизацияләрдән калган мәдәни һәм фәнни мирасны саклап калганнар һәм үстергәннәр. Һәм шуның белән бар дөнья өчен үрнәк булганнар. Шулай итеп, һәр кайсыбыз үзенең вазифаларын, бигрәк тә Раббыбыз каршында, гаиләбез, җәмгыять, барлык мөселманнар һәм гомумән кешеләр алдында булган бурычларын намус белән башкарырга тиеш. Димәк, барышны да җаваплы эшләү зарур. Бу үз-үзебезне хөрмәтләү шарты да. Шул ук вакытта кешеләргә карата хөрмәт һәм Аллаһыга һәм аның илчесенә карата ихтирам билгесе дә булып тора. Хезмәтен хөрмәтләп башкарганнар, ялкауланмаганнар, рухи тынычлыкка ия булыр. Мондый кешеләрнең хезмәте күркәм җимешләр китерер. Аларга кешеләр дә, Раббыбыз да разый булыр. Мондый кешеләрнең гаиләләренә исә бәрәкәт иңәр. Эшендә тырышлык күрсәткәннәр, хезмәтләрен күңел биреп эшләгәннәр ничаклы бәхетле. Сау булыгыз, кадерле тамашачылар. Сау-сәламәт булыгыз.